Бу үз вакытында ислам дөньясында беренче Коръән сүзлеге булган хезмәт булып тора, ягъни Коръән гыйбарәләре сүзлеге. Әлеге сүзлекне Каюм Насри 4 ел дәвамында яза, 1886 елда тәмамлый һәм әлеге хезмәтне ул иҗтихадымның улысы дип әйтә. Һәрбер гыйбарә ул Коръәннең асыл мәгънәсен, төп мәгънәсен безгә ачып бирергә хезмәт итә. Мондый гыйбарәләр, ягъни мондый фәлсәфи берлекләр, лексик берлекләр әлеге сүзлектә 46 меңнән артык. Күз алдына китерик, Шәм яктысында галим менә шушы 46 мең Коръәннең мәгънәви мәддәсен җыйган һәм аларның алфавит тәртибендә тезгән. Кызганыч, әлеге хезмәт кул язма рәвешендә калган. Һәм ул 130 ел дәвамында билгесез ятты. Бик куанычлы, нәкъ менә 2016 елда ул дөньяга пәйда килде һәм шушы ел дәвамында инде без бу хезмәтне презентациялабыз.